Под завалом я тогда умирал. Вот, я прощался с этой жизнью, прощался со своими родными, близкими. Яшьләр форумында Рөстәм Нәбиевка йөзләгән күз сокланып карый. Бүген ул миллионлаган язылучысы булган танылган блогер. 6 ел элек ул бары очраклылык белән генә исән кала. 2015 елның җәендә Рөстәм Омскида десант гаскәрләре хезмәтенә керешә. Тик коточкыч хәл, солдатлар үстенә казарма җимерелә. Җимерекләр астыннан табып алганда Рөстәм инде бик авыр хәлдә була. Желание жить во мне было очень такое большое, бешеное желание, потому что я знаю, каково это терять эту жизнь. Я вышел из комы, я увидел своих близких, свою любимую девушку и был просто счастлив, потому что остался жив. Рөстәмнең тарихын күз яшьләре белән тыңлыйлар. Мәскәү Татарстан күперендә катнашучыларның күбесе бу хакта инде ишетеп укып белә. Фаҗигадан соң аякларын югалтса да, көчле һәм кыю булып калган. Халыкара спорт турнирларында алтын медальләргә лаек. Эльбрус биеклеген кулында яулаган дөньяда беренче кеше. Гиннеслар китабына да кертелгән. Шулай да төп казанышы дип гаиләсен, хатынын һәм кызларын саный. Халидә Хусаинова, летая сами в Пятом океане, воздушном, я прекрасно понимаю, насколько вам все это сложно удалось, и низкий вам поклон. Большое вам спасибо. Спикерлар бер-бер артлы рухландырырлык тарихлар сөйли. Алар арасында югары пилотаж буенча абсолют чемпион Халидә Макагонова, Татар спорт берлеге җитәкчесе Марат Капкаев һәм күп кенә башка милләттәшләребез. Бернигә карамастан уңышка ирешүчеләр. Әлеге форум 6нчы мәртәбә үткәрелә. Анда 35 яшькә кадәрге яшьләр катнаша. Безгә студентларга зур мөмкинлек бирелә танылган улуг кешеләр белән сөйләшергә һәм алардан тәҗрибә алырга. Бу шарап бик кызыклы һәм мин безнең яшь татар кешеләр белән күрешәм. Мин бик шатмын. Килдем, чөнки монда иң күренекле, иң миңа хас булган спикерлар, безнең президентыбыз һәм күренекле эшмәкәрләр, күренекле артистлар, блогерлар, спортчылар һәм мин алар белән бик горурланам. Һәр сөйләүченең уңышка үз юлы булган, тик аларны бер нәрсә берләштерә: тырышлык һәм хезмәт. Здесь достаточно простая формула. Надо работать, работать и работать. Работать на том месте, где ты находишься. Надо работать и заниматься той работой, которой ты умеешь и знаешь, и любишь, и главное, любишь эту работу. И самое главное, надо работать над собой. Самое тяжелое — победить себя. Вот как только научишься побеждать себя, научишься побеждать все остальное. Чарада «Кайтам» дигән документаль проектта тәкъдим иттеләр. Ул Татарстанга башка шәһәрләрдән һәм илләрдән кайтучылар турында сөйли. Һәм әлеге кешеләр үз идеяләрен республикада тормышка ашыра. Татар яшьләре нинди булырга тиеш дигән шартлар куймыйбыз. Төрле яшьләрне кабул итү, дөньядагы бүтән юнәлешләргә дә ачык булу безнең төп үзенчәлек. Хочу пожелать вам больших побед. Хочу поблагодарить вас за ваше отношение к республике, где бы вы ни работали, где бы вы ни находились, какой бы вы национальности, религии, вероисповедания не были, вот вы наши друзья, вы наши сторонники. Эльвира Хөснетдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү.